Окей, исламисес. Так, я постараюсь на русском все объяснить, поскольку я могу по-русски говорить. Так, меня зовут Мить, я, получается, бывший студент Алсухаревны. Окей, sorry, это был секрет, я не знаю. Окей, поздно. Но вот я, получается, отучился в КФУ и параллельно работал репетитором. Получается, я уже где-то 6 или 7, я 7 лет уже здесь живу, в России. И все это время я работаю с детьми, преподаю в частной школе и параллельно, то есть репетиторством занимаюсь. Так, да, работать с детьми это очень сложно, поскольку они такие маленькие, красивые монстры. Такие. Да, это очень сложно на самом деле, но очень интересно и довольно такая... надо аккуратно с ним работать в плане того, что они поглощают абсолютно все. То есть, если неправильно объяснить что-то, то это хаос. Через 10 лет они будут повторять те же самые ошибки. Вот. И еще вот я в основном работаю в частной школе. И получается у нас уроки в основном после 4. То есть дети, они приходят после школы, естественно, и есть 2 варианта. Либо они очень заряжены энергией, либо они очень устали. И вот это вот именно вот таких моментов сложно объяснять простую грамматику. То есть там я иду домой. То есть правило это очень сложно, поэтому у нас в школе подход это игровая форма. Почему игровая форма? Потому что у детей есть такое ощущение, что они в принципе ничем не занимаются, они просто отдыхают, а на самом деле они что-то улавливают. Вот, поэтому, я тоже немножко такой человек, я не люблю правила. Поэтому вот когда все четко так, мне очень тяжело, и мне в этом плане очень легко работать с детьми. Так, чем мы занимаемся с детьми? В основном, когда они приходят, у нас такая немножко, разминочка. То есть, если это совсем маленькие дети, да, я обычно что делаю? То есть, сложно, конечно, по-русски переводить все это, но если я попробую, игра такая, преподаватель сказал, teacher says, преподаватель сказал, вот, то есть, покажи нос, покажи там колени, покажи там локоть и все, да. То есть вот такая разминочка, то есть они приходят такие, ура, и играем вначале. И потом что делаю? Я, например, говорю, покажи нос. Я сначала с ними показываю, то есть нос, там глаза, уши и все. А потом я меняю. Я говорю нос здесь, например, и они, естественно, у них рефлекс, они тоже показывают. Я говорю, нет, это не нос, это же уши, вот такие. И где-то 5-10 минут просто разговариваем и все так. Потом, что обычно, как дела, хорошо, плохо, вот просто как настроение. Потом пытаемся делать немножко грамматику. То есть, естественно, это основная часть, надо же учить. То есть грамматику, если это, допустим, настоящее время, то есть я иду домой, я ем яблоко, вот, все возможные примеры. То есть основная задача это делать все, чтобы они сами разговаривали. То есть если, я понимаю, что в школе это немножко другая обстановка, поскольку есть очень много детей, но можно разбить, то есть на группы. Самое главное, это чтобы они разговаривали. Если это настоящее время, допустим, чтобы каждый что-то говорил, потом, допустим, утвердительное предложение говорим, потом вопрос, потом отрицательное и дальше. То есть задаем другу вопросы, что ты ел сегодня, что тебе больше нравится, вот такие моменты. Так, помимо этого у нас есть очень много игр. Django знаете, да? Да, сейчас покажу.
возьмем, допустим, настоящее время. То есть, с чем занимаемся? То есть у нас такая игра. Просто покажу. Ну, пусть будет так. Okay. Вот. Что мы делаем? У нас получается красный, синий, зеленый и, скажем, белый. Окей. У нас кубик. Выбрасываем кубик. Если красный, что говорим, отрицательное предложение, например. Я не иду домой. Вот такие примеры. Очень просто. И, естественно, играем надо убрать. То есть все. Ну, прежде чем говорить, мы убираем сначала вот это, а потом еще. Если, допустим, зеленый, ну, синий, то утвердительный, я иду домой. Если зеленый, задаем вопрос. Если ничего нет, то пропускаем. И так можно играть. Это, в принципе, интересно, потому что они просто играют. Они это не понимают, что вот это, в принципе, повторяем present simple или там настоящее, будущее, еще и все возможные варианты. Мы просто играем 5, 10, 15 минут, как, ну, смотря какая, ну, насколько большая группа. То есть просто этим занимаемся и все. Это, в принципе, очень эффективный способ. Django. Тут нет тут не написано. Django, то есть через О в конце. Django, да. Да, потом есть еще одна игра. Это называется Doodle. Это такая смешная игра. Ну, все зависит от уровня группы. Вот, сейчас. Вот, это такая игра. Здесь, ну, есть очень много вариантов. Есть животные, есть спорт, есть очень разные. Получается, как, ну, смотря какая у вас тема, это можно, в принципе, все возможные темы вообще, все то, что есть в книге, можно с помощью этой игры, то есть проходить. Да, давайте также возьмем, например, «У меня есть». Ну, я по-русски просто стараюсь все это переводить. «У меня есть». То есть игра такая, что все повторяется. То есть все животные, они везде, на всей карте. Но это сложно замечать, потому что надо и на реакцию, на скорость, и также, то есть думать, что говорить, и найти животных. То есть я вот кладу, например, возьмем 3 детей, вот так, и каждый из них, у каждого из них есть немножко, ну, колода так. Играем, и тот, кто выбрасывает быстрее карты, выигрывает. Или наоборот, тот, кто берет отсюда все карты, ну, больше карт, он как бы выиграет. Почему так? Потому что если если просто так играть, то, мне кажется, даже вам не будет интересно. Надо немножко вот этот... ну, соревнования немножко, это же дети, им это нравится, то есть, чтобы был как, ну, победитель и, ну, как говорим, лузер, но мы не скажем, что кто-то лузер, но по-любому кто-то должен выиграть, это интересно так. Вот, в принципе, это уже, я обычно, если у меня, допустим, час, это достаточно, вот 2 игры, помимо этого есть очень много игр. Можно, например, так, вот такая игра. Я, честно, не знаю, как можно ее назвать. Вот здесь у нас кубики. Вот если, например, у меня подростки, которые могут уже предложение составлять, то играем вот это кубики. Они все разные, там разные картинки, да. И что делаем? Я выбрасываю. И составляю историю какую-нибудь. Просто там, если, допустим, мороженое, если машина, если солнце, вот я купил мороженое, потому что было жарко. Это уже как-то есть логика. И потом ездили куда-то. То есть составляю историю, чтобы была какая-то логика. И это тоже развивает вот именно креативность у детей, чтобы, ну, изобретательность. Вот. Это очень интересная игра тоже. Даже мне бывает, я даже забываю, что я играю с детьми, я сейчас сам тоже что-нибудь сделаю. Вот, часто происходит. Так, есть очень много вариантов. Так, сейчас, что у меня есть еще тут? Вот, карты у меня.
Ну, здесь у меня, конечно, одежда. У меня одежда. Здесь можно что угодно делать. То есть можно просто, во-первых, можно сказать, я люблю вот это. То есть раздавать. И теперь, допустим, я ношу вот это. Мне нравится вот это. Я не люблю вот это. Или я бы хотел вот. То есть смотря какая тема есть, да. Но недавно я придумал одну игру. То есть делаем вот такой ряд. Там, я не знаю, всем видно? Можно, да? Вот, да? Да, это одежда получается. Но это может быть животное, допустим. Ну, пусть будет вот одежда всего. Ну, вот так, да? И сделать две команды. Одна здесь и одна здесь. Цель какая? Нам нужно, если, допустим, тема это «мне нравится», каждый ребенок, ну, то есть, должен говорить, что ему нравится. Мне нравится вот это. То есть одновременно они начинают. Мне нравится вот это, мне нравится вот это, мне нравится вот это, мне нравится вот это. И, допустим, здесь они пересекаются, да? Что играем? Мы играем, как это называется? Суюфа. Да, тот, кто выиграет, продолжает. Тот, кто проиграл, заново начинает. Получается, вот, допустим, вот тот проиграл, и, ну, он проиграл, и приходит другой ребенок. И получается, когда они доиграют суюфа, они поменяются. То есть другой ребенок и продолжают игру. То есть вот так. И можно играть. Честно говоря, бывает, что мы играем по 15 минут, я уже такой, ну давайте быстрее. Мне нужно закончить урок, потому что они прям... Да, это и азарт, и соревнования, и повторяем грамматику. Это очень полезная игра. Вот. Так, помимо этого у меня тоже одна... это когда я уже с таким, ну, не с детьми, не с маленькими. Можно нарисовать, да? Так, да. У меня, я даже не знаю, откуда играть, честно говоря, не помню. Придумали или нет? Вот, у меня получается вот так, квадрат. Наверное, знаете крестики-нолики? Да. Очень не совсем правильно, конечно, нарисовал. Допустим, у меня фишки. Также две команды сделаем. Ну, игра немножко сложная, даже для взрослых это очень сложно. Цель какая? Надо как бы положить на, ну, сделать одну линию со своими фишками. Так, получается, тут нет, да, магнита? Так, допустим, вот так начинается игра. То есть, если тема также мне нравится, или я люблю, или не люблю. Ребенок скажет, например, я люблю хлеб. И он ходит, да? Все. Вторая команда, я люблю там молоко, ходит сюда. Другой, дальше играем, допустим, вот так. И так сделаем, вот так и вот так. Окей? То есть все они сказали, рассказывали, что им нравится, что они любят. И дальше играем. То есть ход какой? Есть только одно движение. Вот так. Ну, то есть есть маленький квадрат, только по этому квадрату можно передвигаться. И каждый ход, естественно, это надо говорить что-то. Не просто играть. Я люблю хлеб, он ходит. Я люблю там молоко, ходит. Тут освобождается. Я люблю мороженое, все. Играем. Почему мне нравится эта игра? Потому что это очень сложная игра, то есть логика немножко такая сложная, и одновременно надо думать о том, что говорить. Получается, невозможно, то есть полностью отвлекаться, ну, то есть полностью вот полное внимание. Да, то есть не только играть, не только там своя игра, и тоже вот, то есть язык. Получается, это вот такая игра. В основном как получается у меня? Либо они только играют, либо они только думают, что говорить. Но именно я заставляю их делать и то, и другое. Потому что вот именно когда
ну, когда, вот, например, ребенок устал, он уже как бы, уже мозг уже не напрягается. А здесь, получается, моя задача какая? Чтобы он мог бы, то есть в любом состоянии, чтобы он мог бы думать, хотя бы устал, голодный, там холодно, не знаю, обиделся, не обиделся, чтобы он мог что-то говорить, когда вот надо. Вот именно такая игра мне очень нравится. И да, это очень такая полезная игра. Помимо этого у меня еще одна игра, но это немножко сложная игра. Она у меня в телефоне. Сейчас я... Так, современный мир. Все здесь. Так, игра называется Alias. Я вот сейчас занимаюсь с студентами из университета. Alias. Okay. Alias. Вот, игра, я сейчас вам покажу. То есть создаем две команды также, выбираем уровень и все, начинаем. Получается, есть время, есть минута для того, чтобы объяснить максимальное количество слов. Вот начинаем. То есть если на русском, я не знаю, на татарском есть, но надо посмотреть, может быть, кто знает. Ну вот, такая игра, или если нет, то можно взять. Есть сейчас айтишники, они могут все. Вот, получается, команда, то есть у меня есть своя команда здесь, я получается, беру телефон, скрываю, конечно, и объясняю, не говоря это слово. То есть, если там хлеб, я говорю там, мы из него бутерброд делаем. То есть, они должны отгадать. Если получается, сверх, если не получается, вниз. То есть, это такая игра со студентами. Можно даже попробовать сейчас, вам будет очень интересно. И вот именно это помогает как раз развивать вот это... расширять. Лексика, да, спасибо. Вот у меня, помимо этого, есть очень много игр. Но самое главное, основная задача учителя, особенно с детьми, это вот именно не только пройти материал. Пройти материал можно вообще легко. Самое главное, это внимание, чтобы они я не знаю, захватить их внимание. Это очень сложно, потому что, я смотрю на себя несколько лет назад, в школе я тоже думал, как-то мне скучно, мне неинтересно. То есть, да, грамматику. Тем более сейчас дети такие подвинутые, что, подростки, допустим, да, если о нем он говорит, что они здесь, да, у меня бывает, что, да, сейчас в Гугле найду вот эту тему, то есть бывает, что так говорят, потому что все можно найти в интернете. Можно, конечно, получить все возможные информации, но вот именно объяснение, это другое дело, то есть как преподаватель объясняет, именно его подход, это очень важно. Поэтому такой подход, то есть игры, это очень полезно, это несложно. И, честно говоря, даже для преподавателя это очень хорошо, потому что бывает, что я такой усталый. Я такой, давайте играйте. Наконец-то. То есть и вам тоже будет полезно. Так что это, в принципе, то, чем можно заниматься с детьми. Есть очень много игр. Есть... еще одна так простая игра, это развивает этот слух. У детей получается, даже, по-моему, по-русски есть такая игра. То есть линию делаем, и первый говорит одно слово, и надо передавать. То есть я говорю хлеб, другой он передает хлеб. И по-любому где-то будет какой-то гений скажет неправильное слово. И получается, если все до конца идет, то все, все молодцы. И потом, если не получается, нам нужно найти тот, кто накосячил. И обычно, что я делаю, я его отправляю, есть для детей остров мертвых, например. Все, он там. И для того, чтобы спасать его, надо, чтобы все говорили, все прям правильно все говорили. И именно этот подход, когда надо кого-то спасать, не знаю,
надо куда-то улететь, или бывает, надо кого-то уничтожать или убить, то есть всегда интерес. То есть вот этот дух соревнования у детей вообще просыпается вот желание, даже когда они очень устали, если им нужно выиграть, то неважно вот в каком он состоянии, он скажет: да, я хочу победу. Поэтому вот такие моменты, это очень, ну, то есть реально помогает, это очень полезно. Siz menә шул ук әйберләрне үзегезгә сыйныфка кайткач, нәкъ шулай эшли аласыз. Мин сезгә хәзер менә шундый битләр таратам. Әлеге биттә сез үзегезнең исемегезне һәм фамилиягызны язсагыз иде. Һәрберегезгә таратып чыгам. Рәхмәт. Так, монда минем студентларым утыра. Алар бу эшне беләләр нәрсә икән, шуңа күрә әйе, бәлки сезгә ярдәм итәрләр. Хәзер монда исемегезне язасыз һәм фамилиягызны язасыз. Чөнки бер группада Алия да һәм башкалар да булырга мөмкин, әриме? Менә хәзер битегезне икенче ягына әйләндерегез һәм әлеге биттә менә монда сезнең тактада күрәсез фигуралар. Менә бу фигураларны өйрәткәндә дә нәкъ шулай куллана аласыз һәм менә әлеге фигураларны үзегезгә ничек ошый, шулай куегыз. Мәсәлән, беренче миңа ошыйдый түгәрәк, кемгәдер ошыйдыр эшпишмак, кемгәдер ошый анда теге кыек-мыек сызык. Ничек үзегезгә ошый? Менә беренчесе сезгә ошый эшпишмак. Ясап куясыз шундай. Эшпишмак, аннары мәсәлән кемгәдер ошый түгәрәк, аннары кемгә тагын нәрсәдер ошый. Һәм шул 5-не чыгарырга тиешсез. Иң соңгысы, мәсәлән, иң ошамаганы соңгы 5-нче булып торачак. Хәзер сез миңа моны кире бирәсез. Һәм мин сезгә аның ни өчен шулай эшләтеп караганымны әйтәм. Хәзер җыябыз. Моны тиз генә җыеп куябыз. Сез үзегезнекенә җыя. Так. Сезнең кайсының башы? Моннан төшәме? Ася әйт. Менә сез үзегезнең сыйныфыгызда нәкъ шулай эшли аласыз. Менә бу эшпишмаклар һәм нәрсә түгәрәкләр анда, 4 пишмаклар нәрсә аңлата. Бер группада сез бит инде аларны командалап эшләткәндә, ниндидер бер принципка нигезләнеп бер командага туплыйсыз. Менә сез ничек туплыйсыз аларны командага? Менә син бер командага киттең, син бер командага эшләп җыясызмы? Менә бу фигуркалар димим инде. Беренчесе, икенчесеннән башлыйбыз, ул лидер дигәнне аңлата. Демәк, бер группага сез бүтән лидерларны җыя аласызмы? Нишләп бетәчәкләр алар бер группага җыясыз? Мансур, булыш, пожалуйста. Алмас, булыш, пожалуйста. Менә җыегыз миңа монда түгәрәкләрне бергә. Һәрбер фигура где беренче булып тора. Мәсәлән, эшпишмаклар беренче монда җыела, түгәрәкләр монда. Алар ызгышып бетәчәкләр. Шулаймы? Бүтән лидерлар. Так, түгәрәк, нәрсә ул түгәрәк? Түгәрәк ул миротворец, мин гафу итегез, татарчага тәрҗемә итә алмадым мин. Бүтән, миңа рәхәт, мин монсы ызгышсам, буларга ярдәм итәм, буларны дуслаштырам. Әгәр бер группада бүтәнесе түгәрәк булса, нәрсә була? Ярар инде, алар беренче булсын инде, аларга ярый инде, без аларга кыенлык китермәйек инде була. Әгәр антәгә иң соңгысы, ул креатив кеше дигән ата, иҗади кеше. Бер группага бүтән иҗади кеше җыелса, ну, хаос булмас инде, алар бигрәк иҗади була, берсенең бер фикере була. Шуңа күрә, менә безнең сыйныфта, мәсәлән, минем егетләр шулай ук белә инде бу методны, технология дип атыйм, белмим. Алар арасында лидерлар да бар, миротворецлар да бар, иҗади кешеләр дә бар. Һәм мин аларны булай эшләдем. Менә, ләкин ул гел эшли дигән әйбер түгел. Менә алар 2 айдан 2 айга бу әйберне эшләп торырга кирәк яңадан. Чөнки бүген ул иҗади кеше бер көнне аның мәсәлән кәефе төште, аның анда тормышында бөтенләй бер үзгәрде. Һәм менә бу иң беренчесе ул как раз кешенең үз урынын тапмаган дигән аңлата. Әгәр сез менә бу фигураны куйгансыз икән, сез бүгенге көндә кайсысын куярга белмисез, нишләргә белмисез дигән аңлата. Менә хәзер без андый безнең бер генә фигура булды. Булай эшлибез. Хәзер булай эшлибез. Мин исемнәрегезне әйтәм. Сез шул исемнәр буенча
квадрат ул сезнең шундый строгий, бөтенләй бер сезнең тәртиптә булырга тиеш, шаг влево, шаг вправо запрещается. Менә шундый кеше ул. Ул демәк, әгәр без бер төркемгә менә бу 5 фигураны җыябыз икән, безнең вообще все идеально булырга тиеш. Монда иҗади да иң мөһиме алар ызгышмасыннар гына. Иҗади түгел ул строгий. Тегесе менә монда кривая линиясе ул иҗади. Креатив. Киттек җыелышабыз. Хәзер мин сезне бүләм 4 командага. Сез үзегезнең исемнәрегезне хәзер ишеткәч, кулларыгызны күтәрсәгез иде. Монда күбрәк булган әле кайберләрендә. Альмира Ибрагимова, Лейла Хабибуллина, Илзира Гизатуллина, Алина Гайнуддинова. Бер төркем. Икенче төркем. Яңадан әйтәм исемнәрегезне. Лейляны күрдем монда. Лейла, бастаха үзеңнең кешеләреңне карап ал инде, сине беләм чөнки. Икенчесе Альмира Ибрагимова. Күрдем үз кешеңне, әйме? Илзира Гизатуллина, һәм Гайнуддинова Алина. Булды. Сез аннар үзегез дә сизмәйсез, шундый прям супер команда булачаксыз бөтенегез. Икенчесе безнең Тәнзилә Камалова, гафу итегез инде, шулай Алия Нафиқова, Хайруллина Айсылу, һәм дә Ибрахимов Мансур. Демәк, Мансур үзенең командасын карый, покага. Сез аннар үзегез карап бетерәсез. Демәк, анда керде безнең Айсылу, Айсылу, Алия, артта Мансур, һәм Тәнзилә. Все. Так, киләсе команда. Галина Закирова. Все, Галина, үз командаңа җый. Гөлшәшәк Юсупова. Так, Эльза Набиуллина. Катнашасызмы? Юкмы? Так, итәбез. Так. Гөлнур. Һәм дә Алмаз Хасанов. Менә бу малай. Так, 3 команда булдык, әйме? Һәм тагы икене җыябыз да шуның белән башкаларны таратабыз. Биктимирова Мәрьям. Мәрьям, сез җыя башлыйсыз. Тахтарова Гөлназ дип ялгышмасам. Так, шуннан китте Миләүшә Зарипова. Так, менә бу якта. Һәм дә Альберт. Сез буласыздар, әйме? Все. Яхшы. Һәм киләсе команда Сафина Гүзел. Гүзел, сез җыясыз, карыйсыз. Шайхова Румия. Сезнең янда гына утыра. Терегулова Эльмира. Сезнең янда прям якында. Гөлназ Хаҗипова. Тоже янда. Безнең 3 кеше калды. Каримова Алсук бара менә соңгы командага. Каримова Алсук димәк янда утырасызмы? Так, Хамидуллина Мәрьям менә Мансур җыйган бит әле команда шуңа бара. Һәм дә Рушания Кыямова. Галина җыйган иде команданы. Менә шуның яны. Хәзер шулай командалар бүлешегез, покага дәрес ахырына шулай булабыз. Принцип белән бүлдем. Һәрбер командада менә шундый кеше булырга тиеш. Бер кем ул? Сез булмадыгызмы әллә? Бас, бергәрәк утырыгыз. Хәзер сезнең максатыгыз. Сез группага бүлдегез, сез рәхәтләнеп шулай эшли аласыз. Ничек менә шул төркемне, ләкин ул 2 айдан артык бу команда шундый составта була алмый. Шуңа күрә аны миксовать итеп торасыз. Но сез аларга ул сырны ачырга тиеш түгел. Чөнки аннары менә мин сырны ачтым, конечно, хәзер минем Алмаз гөле лидер булачак инде. Сезгә бу команданы гышлай аштырып тора кирәк һәм алар төрле кеше белән эшләргә өйрәнергә тиешләр. Монда хәзер бу команда белән нәрсә эшлисегез килә, шулай нинди уеннарда монда нинди навыклар теге, гафу итегез, урысча, татарча. Маңа хәл инглизчә просто килгәндә. Любой навыкны сез монда отработать можете, без проблем. Хәзер минем шундый максат, һәрберегез, һәрбер команда башка командалар турында мәгълүмат җыярга тиеш. Менә сез нәкъ шулай эшли аласыз үзегезнең дәресләрегездә. Димәк, сез эшли аласыз, что алар грамматика, менә сез өйрәттегез ди, минем исемен турында сорашырга, фамилиясын сорашырга, төсләрен сорашырга өйрәттегез ди, саннарны беләләр ди. Димәк, алар кичкенә класста булсалар,
башка команданы әкрен генә барып сорашырга тиешләр. Һәм монда инде әлеге командада кем лидер икәнен күренәчәк. Иң беренче чиратта алар үзара бездә ул brainstorming дип атала, мозговой штурм. Үзара бер лидерны сайларга тиешләр. Монда хәзер тиз генә үзара сез шулай үзегезнең лидерыгызны сайлап куегыз. Ни өчен ул лидер кирәк? Чөнки ул сезнең белән управлять итәргә тиеш. Ул чыкмый монда берәр сөйләми, борчылмагыз. Просто үзегез өчен сайлап куегыз ул лидерны. Һәм сезнең дәресегездә булырга тиеш писарь. Бүтән ябын тиз яза белә торган кеше. Димәк, сезнең уй фикерләрегезне язып барырга тиеш. Димәк, тиз генә хәзер сайлыйсыз. Сезнең 1 минут вакыт. Мин хәзер сәгатемне алам. 1 минутта сез бу әйберне хәл итәргә тиеш. Рашат, сез куя алмассызмы икән? 2 кеше. Димәк, командир, лидер һәм писарь. 2 кеше. Сез бергәме? Яхшы. Сез әзер, сезнең лидер кем? Монда да ул, шул гына әйтүем. Тегендә дә ул, монда да ул. Так, и писарь? Понятно. Гомер буе писарь инде син. Яхшы. Так, кем әзер? Ләйлә, сез әзер. Әйе, Мустафа Мансурович сезнең лидер? Син писарь. Шәп. Сез дә. Сез лидер? Лидер, мен писарь. Яхшы. Язучы. Так, сез дә. Мен писарь. Сез лидер. Яхшы. Хәзер лидерлар монда миңа кирәк. Килегез, тиз генә лидерлар килә. Һәм мин сезгә задание бирәм. Юк. Монда аңа аларга ләкмәде. Шуңа күрә шулай килеп чыкты. Хәзер сез тиз генә хәл итәргә тиеш. Сезнең 30 секунд. Ничек сез бер-берегез турында күбрәк информация аласыз? Һәр группада. Сез бит инде 5 группа димәк. Димәк, сез 4 группа турында бөтен әйберне белергә тиешсез. Ничек сез моны тиз генә оештыра аласыз? Сезнең brainstorming опять, мозговой штурм, 30 секунд. Раз. Так, писарлар, китте. Сез бит әле таныш түгел бер-берегез белән тиз генә үзегезнең исемнәрегезне язып куясыз кемнәр сездә? Һәм тиз генә сөйләшеп аласыз, нәрсә ярата, нәрсә яратмый. То есть сезгә бит инде тоже башкаларга нәрсә сөйләргә ярый һәм нәрсә сөйләргә ярамый. Писарлар, димәк, сез уже исемнәрегезне беләсез, таныштыгыз. Да, хәзер үзегезнең нәрсә белән кызыксынасыз, нәрсәне яратасыз, нәрсәне яратмыйсыз, тиз генә сөйләшеп аласыз. Алар әзерләнгән арада. Просто аралашып алу менә бу очракта. Нәрсә яратасыз, нәрсә яратмыйсыз. Чөнки хәзер алар сезгә ул заданиене бирәчәкләр, сез тиз җавап бирергә тиеш. Сезнең вакытыгыз. Так, вакытыгыз. Ничек оештырасыз, чтобы сезгә тиз булды бу әйбер? Саны анкета итеп эшләй алмыйсыз, сез бит хәзер эшләргә кирәк була әйбер. Беренче сорау бар безнең. Яхшы, яхшы. Сез аның турында бөтен әйберне белергә тиеш. Сез бүген аны эшләп карадыгыз. Сез Мансур эшләп карадыгыз, сезнең супер килеп чыккан ел бүген. Сез аны үзегез өчен генә сезнең турында менә алар хәзер сорауларны оештыра, алар сездән ул информацияны тиз генә җыеп алырга тиеш. Сез бит тоже шулай ук башка кешеләрдән шул ук информацияны җыеп алырга тиеш. Командир диктор. Все киттек. Таралыштык, бетте. Аңа хәл иттек. Сезнең 30 секундтан ары вакытыгыз булды. Әйдәгез. Соңгысын. Так. Рашат, 4 минутка куярга кирәк булачак. Хәзер түгел, мин сезгә әйткәчәме? Так. Димәк, һәрбер командага сез 1 минут вакыт бирелә. Һәрбер сез барлыгы сезнең 4 минут вакыт. Сез шул 4 минут эчендә 4 командадан нинди мәгълүматны ала аласыз? Шулай дип алып, ул командалар турында ниндидер бер фикер тудырырга тиешсез. Димәк, мәсәлән, Мансур командасы ахырдан мин сораганда һәрбер команда турында нәрсәдер әйтә белергә тиеш. Килештек? Без командаларның бүленешен белмибез. Сезнең шуның өчен лидерларны чакырдым мин. Шуңа күрә лидерлар хәзер сезне оештыра бөтен әйбердән. Димәк, хәзер сезнең 1 минут сез ничек эшлисез икән, лидерлар сезгә аңлата. 1 минут лидерлар аңлата. 4 минутта сез сорап чыгасыз. 5 минут вакыт була. 1 минут китте башта. Все, 1 минут узды. Киттек. Оештырып беттек. Сезнең иң кичкенә команда сез эмес, шуңа күрә сезгә тиз-тиз эшләргә туры. Юк, вакыт әзер түгел. Аларда 5 кеше. Алар, димәк, һәрбер 5 кешегә таралырга мөмкиннәр алар. Ә сез 4 кеше. Димәк, сезгә 1 кешене өстәмә сорарга кирәк булачак. Хәзер сез информацияны җыеп, хәзер һәрберегез сезнең ничек лидерларыгыз бүлергә тиеш. Мәсәлән, бер генә минут миңа игътибар ярыймы? Сез бүлендегез. Сез, менә мин мәсәлән,
бүген эшләткәндә, миңа бүген алар белән тикшерергә кирәк иде. Бер-берсе белән ничек мөгаләмәгә керәләр, һәм дә ничек сорау бирә беләләр, һәм дә мин узган дәрестә биргән лексиканы үзләштергәннәрме? Димәк, мин аларга әйттем, шулай берләрне сорагыз, шуларны белешегез. Сез монда үзегез хәл иттегез нәрсә сорашырга икән. Мин сезгә монда просто уже иреклек бирдем дип әйтәмен, димме? Хәзер менә Мансурның командасында 5 кеше, үзе белән санаганда, сезнең һәрбер командада 5 кеше, менә бу командага 4 кеше безнең, әйме? Димәк, сез Мансур шулай дип эшләргә тиеш. Ул һәрбер кешегә задание бирә. Син менә моннан сорыйсың, син моннан сорыйсың, син моннан сорыйсың. Димәк, шулай итеп ул командада эшләргә өйрәтә. Беренчедән, икенчедән һәрбер кешегә эш бирә. Һәрбер кеше үзенең партнерына барып сорый, һәм шуннан соң ул информацияны җыеп кайткач, писарга әйтәләр дә, һәм тиз генә әлеге төркемнәр турында ниндер фикер тудырырга тиешләр. Димәк, 4 команда турында безнең фикер тудырырга тиеш, һәм писар тиз язып алырга тиеш шулай берне. Безнең бетмәсәң, команда булар өчен генә. Кайда кемнәр өчен генә? Писарда эшли, бөтен кеше эшли. Бөтен үзе эшли. Так, киттекме? Так, аңладыгызмы? Мен сезден үзем бүләм командаларга, сез хәзер бут аласыз, шуңа күрә үзем бүләм булай дип тиз генә. Так. Үзем аңлатам. Так, сез сорыйсыз аларны. Алар сорый буларны. Булар сорый, әз генә җавап итәләр дә буларны. Аңлашылдымы? Шулай круг белән барасыз. Тиз. Сез менә алдагыларны сорыйсыз. Менә бит монда команда бар. Алар сорый Мансур командасын, һәм шулай китте. Сез сорыйсыз арттагы команданы. Но, хәзер булай эшлисез. Менә пока сорыйсыз бер-берегезне, сез сорыйсыз алардан. Киттек? Утырмыйбыз? 4 минут. Сез булардан сорыйсыз. Аларны бит бөтенесе сорамый, тиз генә эшли аласыз. Алардан сорый тора аласыз, пожалуйста. Алар бит инде занят. Кушалам менә бу командага. Хәзер писар белән эшләргә 1 минут вакытыгыз бар. 1 минут вакытыгыз писар белән эшләргә тиз генә. Башка командалар сезнең турында нәрсәдер әйткәндә, сез үз командагызны хәзер танырга тиешсез. Исемнәрен без ахырдан гына әйтәбез. Ул командада мәсәлән Айсулу анда Мустафа һәм Гөлчәчәк бар дип әйтә алабыз. Ләкин иң башта әйтә башлаганда без исемнәрен дә башкаларын да әйтмибез. Алар мәсәлән эшпишмак ярата, укытучы булып эшли, 2 тел белә. Ничек заманда мин ишеткәннәрдән шундай берне әйтергә тиешсез. Үз командагызны танып алырга тиешсез. Менә шулай итеп сез лексиканы отрабатываете һәм грамматика инде сезнең өчен. Кем Мустафа Мансурович, сез баташчылык итеп беренче башлагыз әле. Әйдәгез. Сез сөйләшегез килсә, әйдәгез. Миңа лидер буларак тәҗрибә ярар, икенчесен әйтәм. Алар үзләре танышып кына баралар. Булсын. Аларга да берләшергә әйбәт. Бу командада тәҗрибәсе 62 ел барсы бергә. 62 ел. Әле бөтенесен дә сорап чыктымы, юкмы, хәтерләмим. Алар 15 телдә барсы бергә сөйләшәләр. 15 телдә. Ну, мәсәлән, мин русча сөйләшәм, һәм там бер кеше русча сөйләшә, без димәк инде 2 телдә уже сөйләшәбез. Ягъни без бер телдә сөйләшмибез, мәсәлән. Һәм алар гүбәдияне яраталар. Таныдыгызмы үзегезне? Алар үзләре дә танымадылар. Әлбәттә, алар белмиләр. Һәм ул командада кемнәр бар? Ничә егет, исемнәрен бәлки җегетләр бармы дип әйтергә мөмкин. Җегетләр бар, Ул командада җегетләр бар. Юк, дөрес түгел. Безнеке 62 түгел. Әйтмәгез. Гүбәдия. Монда Юк, берәү бар. Юк, хәзер. Яра, бу командада кемнәр бар? Исемен әйтегез. Әйтсәм сразу белмәм. Бу командада бик яшь егетләр бар. Димәк, Мансур, сезнеке булайм. Бу сезнең команда. Рәхмәт. Димәк, үзегезнең 15 телдә сөйләшкәнегезне. Хәзер сез чыгасыз. Кайсыгыз чыкса да ярый.
bu komanda bарлык ел фасылларында ярата. Bu komandada KFU'ni hem KGU'ni bitirgan qizlar gina var. Hem alarning bir nechasi bolalar bog'chasında da ishlaylar. Üçüncü rəddəgi komanda deyirlər. Dürüstmü? Yaxşı, rəhmət. Demək, siz bildiniz, siz çıxasınız. Yox, qoysunuz, kim çıxsa da yar, özünüzə qorağız. Özünüz turda yanılıq bildiniz, çünki bugün tanışasınız gına. Kilesi komanda yorta basarlıq təcrübə tutulan. Onların yaratqan rızıqları gübədiyə. Yaratqan tüsləri qızıl yaratqan tüs, qızıl. Tüs sezonu yaratalıq, həm 27 tildə söyləşələr. Bunların qıtağı da köbürək, 15-dən də köbürək. Demək, işli 9, neçəyə tapqırlarga kirək ekan bunda? Eytməz ki, sikir yigit. Gübediye dediniz. Şulay deyip ettim. Demek ki, ben gübediye turunda oynağandım. Bizim gübediye yaratam. Bu haydakar yigit. Әлеге türküm turunda sidegen. Demek, alar üzerine вроде tanıdılar, но biz iş pişmek yaratabız. Demek, edəgiz ketdik dağı bir komandını. Kim? Rahmet. Bu türkümün yaratkan gübediye, yaratkan yıl fasılları cey, yaratkan pisleri zəngər, 14 tildə söyləsələr deyirlər. Ay, altın kişiler oturamında. Bular mı? Demek. Aha. Dağı шығабыз indi. Kim dağı bir komanda kaldı biteri bizim etilmişe. Sizin komandanı soramadılar şuna göre indi. Ülgürmedi 4 minut vakit az uyalar için. Mene bugün siz ezgine başta üzere tanıştınız. Uylap koyğanım, nece страшно. Mene bu oyun bilen siz grammatikini, leksikini özünüzge kerekli nerse indi maksat koyasız. İşley alasınız. Bunda siz komandadaşlarga da öğretəsiz. En ağırı bu işraqda sizge bari tek bu komanda şovlaşmasını şingine. Siz mine olar ito şovlaşasınız. Şu an göre bağlarınızdan ümit etəsiz. Siz alar tim böyle şovlaşacaklar. Hem tağı şovlaşsınlar. İyi, rəxət ol. Alar işlep şovlaşalar. Hazır tağı bir şunday uyun. Təqdim etəmin sizge bugün mine özümün studentlar bilen işledim. Biz ingilis dilinde işledik olay birine. Hem biz bir-birimiz bilen tanıştık. Bizge ol tanışı için kirek idi. Sizge ol leksikini özleştiriu için faydalı bulur. Mende şunday sözler verilgen. Minalarını bugün tezgine sizin için jeyip çıktım. Mesela mende bəxit, zatlılık, ilham degen. Siz əligi tabletsaya özünüz neydi tema boyunca işleysiz, şu sözlerini yazıp çığa alasınız. Mesela tüslerini yazası iken, öğrenesi iken tüslerini. Nindidir anda mesela yurt temasından söyleşesi iken divan anda, kenefi, hem başka sözlerini yazıp çığa alasınız. Hazır bulay işleybiz. Mansur, her birinizde bu bit bulaşaq. Taratmayayım çünkü taratsam ihtiba. Nihatlik dilisiz özünüzge. Nemin? Yok, ansı özünüzden qarayın. Kiçkine kasarga mesela mine bulayğına söyleyeyim. Yok, mesela anlatam sizge. Min kilemde. Her bir-birimizden tanışabız da şunu. Benim isim Alsu. Benim sizge bir sorağım var. Sizin için gaile nerse ol? Ben de mesela xotlandıram, indi bolaların qilib uylab o'tirmayman, çünkü indi tüs yaratasız deb aytasim kelmay. Sizin için gaile nerse ol? Gaile ol bəxit, mərhəmət. Andan alırga mümkün. Mine bu birinci variant, hem ikinci variant. Andağı sözlerini kullanmayacağına ümumi cümle etib etirge. Sizin için mesela icad nerse ol? Kullanma o sözlerini, anla qarama. Prosta özünün fikrini etəsiz. İcad ol, özündən nərsədir шығару, Tuduruğu. bildiru. Nerse ol sizin için bəxit. Bəxit mənim üçün ol saqlıqdır. Bəxit mənim üçün Selamet bu. Selamet bu. Demek, hazır Mansur nəqş olaraq mənə soru verir, mən tezgən cavab verir. Uzaq cavab bilməyiz. Hər birimiz bilən işlərə bizdən bari
тиз генә. Но бу сезнең иң беренче ассоциациягызны күрсәтәчәк. Но карагыз, әгәр сез озакрак вакыт бирәсез икән, ул инде уйлана башлый, әллә нәрсәдер инде фикерләр туа башлый, тиз генә. Шул яшел төс сезнең мәсәлән балалар белән эшлисез икән, яшел төс кайда бар? Тиз генә әйтә. Иш ризыкны иш әйберне атырга тиеш инде мәсәлән, кайда ул иш яшел төсле әйбер? Агач, чирем, алма. Всё. Тиз нәрсә шулай дип була. Монсы сезнең фантазиягездән тора, яме? Тиз генә моны таратабыз, Мансур миңа булыша. Хәзер булай эшлибез. Бу яктан гына сорый инде, сез бу яктан сорыйсыз. Үзегез нәкъ шулай гәзрәк шаулашып алабыз. Тиз генә кемнән сорыйсыз килә, шулай сорыйсыз. Утырып сорыйсызмы, басып сорыйсызмы? Мин үзем коридорга чыгам, коридорда сорап торам мен. Ничек сорыйсыз килә, шулай сорыйсыз. Монсы үзегез өчен генә эшлибез, һәм шулай дип лексиканы прорабатываем гафу. И мин һәрберегезне әкрен шулай тыңлап йөрим. Ничегрәк сөйлиләр икән, ниндидер хаталар җибәрәләр икән, ниндирәк ассоциациялар бар икән. Киттек, бу үзегез өчен. Һәм әле танышмагансыздыр әле моңа кадәр, тем более танышырга да сәбәп була сезгә. Бездәге икенче группадан сорыйбыз. Сез кемнән сорыйсыз килә? Хәзер всё, сез группа түгел покага. Китте, всё, киттек. Кемнән сорыйсыз? Бер-берегездән пожалуйста. Директива бармы? Без бер сүз белән сүз тизмәләр. Сез сорыйсыз, менә бу очракта сез бит олы кешеләр, мин сезгә аңлаттым, әгәр сез эш сүз белән аңлата аласыз, сез олы кешеләр, димәк сез тулы җөмлә белән сөйлисез. Ярыймы? Тулы җөмлә. Эш нәйтеп, тиз генә һәрбер кешедән сорап чыга аласыз. Так, булды, все, утырдык, таныштык. Ничә кеше белән танышырга өлгердегез? Исемнәрен истә калдырдыгызмы? Юк, кирәк түгел, үзегез калды. Так. Монда сезгә просто танышу өчен генә иде бу. Мин моны аңлатып кына китә аладырым. Ләкин сез бит әле тагы 2 атна укырга тиеш, инде бер-берегез белән танышырга вакыт. Менә кызганычка каршы мин Гөлинә, Алмаз, Мустафа, Ләйлә дән башка бер кешене дә белмидерим. Но мин Мансурны беләм ич, тагы бер-ике егетне беләм бүген югалар. Шуңа күрә минем эшем менә бу танышу өчен. Сез белән лексика белән ничек эшлисегез килә, шулай эшлисез. Димәк, 3 сүз белән генә аңлатып була. Яки бер сүз, бер җөмлә белән сорыйсыз. Бу сүз сезнең өчен нәрсә? Нәрсә аңлата? Нинди мәгънәдә, нинди мәгънәгә ия? Классына карап, сыйныфына карап, сез аның авырлыгын үзегез үстерә аласыз. Пожалуйста, сез миңа караганда татар телендә сез гомумән аслар. Мин сезнең алдына башкына сез аны беләсез, чөнки мин сезнең кебек алай дип эшли алмыйм. Сез иҗади яктан ничек үзегезгә туры килә, шулай эшләгез. Ничек сезгә җайлы. Һәм тагы, менә мин сезгә аңлатып күрсәттем. Менә мондый уен бар дип, әйме? Дубль диде. Менә мин аны махсус бүген сезнең өчен 4 алып килдем. Сез бит инде тотып карамый татаршанмый. Ну, вообще күрдек и ишанмыйбыз, әйме? Менә мин сезгә сразу әйтәм, Алиэкспресстан заказ итеп була, кем Алиэкспресс белән таныш. 300, 400, 500 сум тирәсе. Татарчасы да чыкты, шулайдыр, ләкин аннан түгел бит, Ләйлә. Монда миңа аның теле кирәк түгел. Мәсәлән, рәсеме кирәк, миңа рәсеме шәп. Тематика төрле. Мәсәлән, мин сезгә хәзер бу тамасы өчен әзрәк әйтәм. Монсы минем инглиз теле белән бәйле, монсы минем беренче сыйныфлар өчен, мәсәлән, монда менә пароход та бар, мәче дигән сүз бар, һәм башка. Моның белән ничек эшлисез икән аңлатам мин сезгә. Монсы мәсәлән минем спорт темасына. Рәхәтләнеп спортка баргач нәрсә, ялга баргач нәрсә ашап була, нинди спорт белән шөгыльләнеп була. Монсы спорт темасы һәм ял темасы монсы. Монсы чисто футбол темасы һәм олимпиадалар темасы. Пожалуйста, монда татар теле дигән вообще бер кирәк түгел, рәхәтләнеп эшләгез. Бары тик шул лексиканы белсеннәр генә. Так. Монсында, мәсәлән, монсында хайваннар. Һәм менә монсында хайваннар һәм дә тагы музыкаль инструментлар. Монсы шундый общийрак. Тагы бар, мин алып килмәдем алфавит белән. Монсы татарча алфавитка эшләп була. Моның мәгънәсе нидән гыйбарәт? Мансур, кайсыгыз белән? Әйдә. Мәсәлән, һәрберегездә шәр карточка бар ди, 4 әрме. 1, 2, 3 дигәндә ашабыз. Сез мәктәптә эшлисез инде? 1, 2, 3 дип ашабыз. Менә, кстати, монда увеличить дип булмыймы? Һәм карагыз, икебез дә ачтык.
һәм бу ике рәсемдә дә бер төрле бер хайван бар, уртак. Бер генә. Менә мин сразу күрдем ашуга, ул да булса куян. Менә бит. Хәзер мин бит беренче күрдем дигәнәсе инде, Гафу Мансур. Мин алдым үземә. Хәзер тагы икенчене алдык. 1 2 3 алдык та, һәм Мансур гет мин хитрый, мин беренче карыйм ди. Мансуранда мин уже күрдем. Әйдә кара. Икесендә Мансур да күргән. Ул икесендә дә шиби. Менә бу рәсемнең бер үзенчәлеге, аны һәр бер карточкада уртак бер рәсем табылачак. Тиз реакция кирәк, и сүзне дә әйтергә кирәк. Уйнап карыйбызмы соң? Әйдәгез. Так, мин сезгә таратам. Только сез миңа кире бирәсезме? Конечно, ди. Икешәр җитә бит, әйме? Кем иң күп җыючы, ул җиңүче. Карап торыгыз. Сез хайваннарны беләсез инде. Анда сезгә бирелгәне авыр түгел. Алмасы инде уйныйсыңмы? Башладык. Бер-берегез белән башлыйсыз башта? Юк, барлап кына уйныйсыз, парлап кына уйныйсыз, парлап кына. Уйнап карагыз. Так, сезгә айрымсыз блатнойлар. Нәрсә дигәндә? Юк, мысы авырракмын сезгә. Дубль. Ул прям мин аны алып килмәдем. Ул безнең китап кибетләрендә сатыла һәм дубль дип атала. Сатыла ул китап кибетләрендә 90 сум тора. Ал. Так. Битте что ли? Билмәдем дә. Әйдәгез тегендә барып уйныйбыз. Сез балалардан да үзгә. Ай. Әйдәгез, все, җыябыз. Сез үзегезнең айрымга җыйсагыз иде. Кем җиңүче? Алия. Все, Алия супер молодец. Җыябыз, әйме? Тамамларга кирәк ди. Менә безгә монда шундый секрет сезнең өчен, монда килүчеләр өчен генә. Менә әлеге уенның Милли хәзинә. Шуннан табарсыз, әйме? Безнең кызганычка каршы вакыт бетә икән инде. Бик зур рәхмәт.